Сәлам, сәлам, кызлар, малайлар. Бүген мин сезгә аю белән бабай турында әкият сөйләячәкмен. Әкиятебезне башлыйбыз. Борын-борын заманда яшәгән ди бер карт. Көннәрдән бер көнне ул шалкан чәчеп торганда, аның янына бер аю килеп чыккан. Бабай, нишлисең син? ди аю. Шалкан чәчәм, ди карт. Әйдә, бергәләп эшлибез. Әйдә, ди карт. Бергәләп шалкан чәчергә тотыналар болар. Көннәр арты көн үтә, шалкан үсеп тә җитә. Шалкан җитешкәч, карт аюга әйтә. Йә, аю, ничек бүләбез? Син төбен аласыңмы, сабагынмы? Аю карап-карап тора да, мин сабагын алам, ди. Ярар, ди бабай. Аюга шалканның сабакларын өзеп бирә, ә үзе шалканны төяп алып кайтып китә. Бер көнне шалканны төяп базарга китеп барганда аю очрый моңа. Кая барасың, бабай? ди аю. Базарга шалкан сатырга барам, ди дә аюга ике шалкан ыргыта. Аю шаканы ашап карагач әйтә. Ай-ай, бабай, мине алдагансың бит. Икенче тапкыр бергә эшләсәк, мин инде төбен алырмын, ди. Көннәр арты көннәр үтә. Кыш үтә, язлар җитә. Карт тагын эшкә китә. Аю да моның янына килеп җитә. Бабай, нишлисең, ди аю. Бодай чәчәм, ди бабай. Әйдә, бергәләп эшлик, бабай, ди аю. Әйдә, эшлик соң, ди карт. Шуннан тотыналар болар бодай чәчергә. Тиз генә бодайны чәчеп тә куялар. Аю җәй буе бодай кырын саклап ята. Бодай өлгерә, бодайны урып алырга вакыт җитә. Я, аю дус, син ни эшлисең? Тамырын аласыңмы? Яисә өстен Сабагынмы? Ха-ха, юк. Быел мин тамырын алам инде, ди аю. Ярый, аю, син тамырын алсаң, мин сабагын алырмын, ди карт. Бабай бодайны Ура, суга, тегермәндә он тарта һәм икмәк пешереп ашый. Бер вакыт он төяп базарга барганда тагын да аю очрый моңа. Карт аюга әйтә: "Мә, аю, ал, бергә үстергән игеннең күмәче", ди. Һәм аюга ярты ипи тоттырып китә. Икмәкне ашап карагач, аюның тагын да ачуы килә. Шуннан соң аю белән бабайның дуслыгы да бетә. Бүгенгә сау булыгыз, дусларым. Киләсе очрашуларга кадәр.